Каргыгашы районы Сидердән торганын белгән мәктәбе Габдулла Тукай карлыгач. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын оя итте минем сөйгән карлыгачым. Ул көн буе авызы белән балчык ташый, балчык белән матур итеп оя ясый. Күп эшләде ирем ничек, бара-бара чыгарды ул матур-матур балалар да. Ачыксалар, карлыгачның балалары чебен-черки тотып кайта аналары. Карлыгачым ямьсез озын кара төндә каты йоклый оясында, алмый тын да. Бер канатының астына тыга ул башын, уянмый ул бөтен кеше тавышлансын, күк күкрәсен, ялтыр-йолтыр килсен яшен, төн буена нинди каты җил исмәсен. Ни булса да бары да бер аның өчен, уянмый ул, селкетми дә борын очын.